Әлки районы үзәгеннән ерактагы Юхмашы авылында яңа авыл советы бинасы ачылды. Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин шушы вакыйгада катнашты. Ул заманча балалар бакчасында булды, кешеләр белән аралашты. Балаларны кече яшьтән туган телләрендә аралашырга өйрәтәләр, милли рухта тәрбиялиләр. Базарлы Матак авылының Каенкай балалар бакчасында сабыйлар өчен махсус белем бирү программасы гамәлдә. Быел инде икенче тапкыр коллектив иң яхшы күп телле балалар бакчасы буларак грант алган. Шунысы сыкландыра, төрле милләт балалары саф татар телендә әкиятләр уйный. Тәрбиячеләр балаларга һәр яклы үсеш кирәк дип саный. Нәниләр белән психологлар, логопедлар, физик тәрбия инструкторлары шөгыльләнә. Юл транспорт имгәнүләреннән саклануга өйрәтү аерым юнәлеш. Юлларда иминлек нигезләрен ныклап өйрәтәләр. Балалар парламент рәисенә беренче уңышларын бик теләп күрсәтте. Әти-әниләрнең уңышлары һәм бурычлары турында сүз муниципалитет активы белән очрашуда барды. Бөтен нәрсәнең нигезе агросәнәгать комплексы. Кырлык шартларында да бертөкләрнең һәр гектарыннан уртача 16 центнер ашык җыеп алынган. Тармак буенча уртача хезмәт хакы 27 мең сум. Гомум республика аграр рейтингында район 16-нчы урында тора. Беренче позиция буенча призлы урыннарда. Шунысы мөһим. Президент карары белән башланган республика программаларын үтәүне дә туктатмаганнар. Они поддерживают ту политику, которая проводится в Республике Татарстан президентом Рустемом Нургалиевичем Миннихановым. В целом поддерживают принимаемые решения федерального правительства, руководства страны. Очень серьезно вкладывают в развитие сельскохозяйственного сектора экономики и получают уверенную продукцию, урожай, который реализует на территории всей республики и даже с вывозом за территорией Татарстана. Юхмашы авыл халкы өчен шатлыклы көн. Авыл җирлеге башкарма комитетының яңа бинасы ачылды. Аны төзү өчен 4 ай вакыт кирәк булган. Һәр кеше бирегә үзен борчыган, кызыксындырган теләсә нинди сорау белән килә, авылдашлары белән аралаша ала. Республикада 5 ел эчендә 56 шундый бина төзелгән, 224 капиталь ремонтланган. Фәнис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Эдуард Мөхәммәтҗанов, Татарстан яңалыклары, Әлки районы.